Малай. Kız. Малай. Kız. Мин яхшы малай. Мин güçlü hem чиста. Менімше аларның иң яраткан фәне татар теле мәктәптә. Чөнки аларга менә кызык бит. Бу үзе серле дөнья. Вот карагыз, менә нинди. Булар ул бит сыйфат дигән төшенчәне белми. Ләкин матур сүзләрне белә. Тормышта иң киң кулланыла торган матур сүзләр. Иң киң кулланыла торган бик үк матур булмаган сүзләр. Бала яхшыны начардан баштан ук айыра белә. Siz onlara kaideler üretmişsiniz. Бер нинди кагыйда да юк. Ләкин карагыз, монда фонетика да бар, монда морфология да бар, монда синтаксис та бар. Телгә өйрәткәндә алар барысы да бергә кулланылырга тиеш. Айрым-айрым түгел. Синенче мин нинди малай? Менимче сен яхшы, матур, зур, акыллы малай. Рәхмәт. Bu indi birinciden söylemтен балаларның үстерә, икенчедән аралашуга да өйрәтә. Ят кеше белән аралашып тәүл бик югалып калырга мөмкин. Димәк, минем кайчан да әйтәсем килә, бу хәтта кичкенәдән үк балаларны оратрлык сәләтенә дә өйрәтә икән бу укытучы дигән шундый фикер туды менә бүген дәресне караганнан соң. Әгәр дә менә балаларны кызыксындыра торган технологияларны кертәсең икән, мәктәптә кулланасың икән, читтер ата-аналар да аңа теләк белдерәләр һәм татар телен укытырга ризалыкларын бирәләр. Чөнки барыбызга билгеле, бүген көндә татар телен туган тел буларак сайлау бу инде ата-аналарның вазифасына керә, аларның гаризасы буенча эшләп торган эш. Эдик, чиста малаймы? Әйе, чиста малай. Түгел. Мөхәммәд, нәшишәйти Мөхәммәд. Күргәнегезчә, балалар яхшы беләләр, балалар кызыксынып йөри, ата-аналар да бик кызыксына. Хәтта без ата-аналарга хәзер кич 5тән соң теләгән ата-аналарны татар теленә дә үзебез өйрәтергә җыйнабыз, шундый яңалык керттек. Николай Валентинович бик теләп бу эшкә алына, ата-аналар да телдә үзләренең теләкләрен белдерделәр. Күргәнегезчә, балалар татар телендә уңайлы, матур сөйләшәләр. Менә тәнәфесләрдә очрашканда да алар минем инде татар теле буенча эшләгәнне белгәнгә була. Күрә, исәнмесез, хәлләрегез ничек дип сорашалар. Беренче сыйныфлар бигрәк тә аларга бик кызык бу. Татар информ 1990 елдан бирле татар һәм рус телләрендә яңалыклар әзерлибез. Компьютер, планшет, смартфонда. Яңалыклар, фикер, күзәтү.